Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада. Татарстан Республикасы президенты Рустам Миңнеханов Мәскәүдә искә алу чарасында. Эта война не вошла и нашу семью. Мой дядя 15 декабря 1941 года погиб геройски. Пермь крайы Түбәнсеп авылы яшәеше. Бу басулар безнең бабайлар аршып әзерләгән җирләр генә. Хәзерге заманда ана шул җирләр тагы да урманга әйләнде. Башкортстанның Татарбай авылында уйна гармон уйна фестивале узды. Гармон кешене яшәртә, уйнагыз, уйный белгән кешеләр. Гармонсыз дөнья сансыз. Свердлау өлкәсе Уфа шигыре авылы яшәеше. Уфа шигыре авылы халкын һәр иртә көтүчеләрнең һәм сыерларның көр тавышлары уята. Элеккедән калган матур гадәт көтү җыюга эләктек без. Ижауда Галәветдиновлар да кунакта. Илшатны кызыксындырырга да кирәкме? Ул үзе теләп уйный. Бу атна башында Татарстан Республикасы президенты Рустам Миңнеханов яу кырында ятып калган ватандашларны искә алу өчен Мәскәү өлкәсенә килде. Мәскәү өчен көрәштә йөзләгән татарстанлы катнаша. 1941 елда биредә 2 татар укчылар дивизиясе сугыша. Берсендә Татарстан президентының туганнан-туган абыйсы Галимҗан Миңнеханов та булган. 19 яшьлек татарстанлының җирләнгән урынын истәбарлар ачыклаган. 1941 елда һәлак булганнарның күбесе туганнар каберендә күмелгән. Татарстан президенты Рустам Миңнеханов Советлар Союзы герое Зоя Космодемьянскаяны да искә алды. СССРда ул батырлыгы өчен мондый зур дәрәҗәгә ия булган беренче хатын-кыз була. Мәскәү янындагы Петрищево авылында Зоя дигән яңа музей комплексы төзелгән. Биредә Мәскәү өчен көрәшкән сугышчылар турында билгеле булган мәгълүмат тупланган. А это скамья, на которой Зоя провела ту свою последнюю ночь. Реальная? Да, реальная скамья. Вот здесь ее пытали, здесь. 80 ел элек фашистлар яшь Зоя Космодемьянскаяны каты газаплаган урын. Хәзер Зоя музей комплексының бер өлеше. Заманча эшләнгән фәнни үзәк фаҗигале аяусыз куркыныч тарих белән сугарылган. Монда һәр почмакта совет солдатларының батырлыгы чагыла. Мәскәү өлкәсенең Руза районы Петрищево авылында төзелгән яңа музей янында Мәскәү өчен барган көрәшкә багышланган экспонатлар урнаштырылган. Аның геройлары виртуаль рәвештә биредә бина диварларында. Алар арасында Галимҗан Миңнеханов, Татарстан Республикасы президентының абыйсы да бар. Ул шулай ук Мәскәү өчен сугышта батырларча һәлак булган. Мондагы мөхит узганнарның кырыс фаҗигасын хәтерләтә. Бу Мәскәү өчен барган сугышларда һәлак булган туганнар каберлеге. Анда 197 кеше җирләнгән. Мәскәү өлкәсендә алар шактый, күпләрнең исемнәре әлегә кадәр билгеле түгел. Каберлектә 85 кеше исемсез ята. Истәбарлар ярдәмендә 112 сугышчының исемнәре билгеле булган. Алар арасында Рустам Миңнехановның абыйсы, 19 яшьлек сугышчы Мәскәү өчен барган яуда ятып калган. Бу хәл 1941 елның 15 декабрендә Морева авылында булган. 1967 елда аның кабере Мәскәү өлкәсе Сухарево авылына күчерелгән. В архиве были найдены документы о боевом пути уроженца ТАССР Токанышского района, Абдинского сельсовета, деревни Игенче, Миниханова Галимзяна Минихановича, 1922 года рождения. Согласно данным архива, Миниханов Галимзян имел гражданскую специальность – счетовод. Был призван в Красную армию Токанышским военкоматом 11 июня 1941 года и направлен в Вольское военное пехотное училище в Саратовскую область. Быел Мәскәү өчен көрәшкә 80 ел. Хәрби тарихчылар сүзләренә караганда, анда 2 татар атучылар дивизиясе катнашкан. Алар барысы шунда үлем кабул иткән. Һәлак булган сугышчыларның туганнар каберенә Татарстаннар туган җир туфрагын салды. 60 елларда туганнар каберенә наратлар арасында биек калкулыкта Кызыл армия солдаты монументы куелган. Эта война не вошла и нашу семью. Вот мой дядя, значит, 15 декабря 1941 года в боях в Подмосковье погиб
геройски. И, конечно же, для нашей семьи мы всегда хотели оказаться здесь, где он похоронен. Мы всегда помним героизм тех людей, которые обеспечил победу. Это и военные, это и старики, и дети. Только Республика Татарстан, как было сказано, 700 тысяч человек ушло, 350 тысяч не вернулось. Огромное количество, более 20 тысяч самолетов, порох, одежда. Ведь в тылу тоже была война. Люди обеспечили эту победу. И, конечно, эту память мы должны всегда помнить. Я хочу всех вас поблагодарить за такую организацию, за то, что вы в этот день вместе с нами. Бигзур Ахмед, мәңгі хатırlыбыз бұл күнді. Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад, ва лам якун лаху куфуан ахад. Истәлекле чарада катнашучылар арасында бүген ил сагында торучылар да бар. Ильяр Ахмәтҗанов Актаныш егете, Преображенский полкында хезмәт итә. Президент бүләк иткән командир сәгатен күрсәтеп, тыйнак кына елмая. Мин бу чарада катнашуым белән бик горурланам. Һәр вакытта ватанны сакларга әзер. Мин бик горур, минем якташларым 80 ел элек Мәскәү өчен сугыш алып бардылар бу җирләрдә. Ләйсәнә Садретдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Пермь крайының татар авыллары, анда яшәүче милләттәшләребез белән таныштыруны дәвам итәбез. Бүген елыбыз Түбән Сөпкә. Салада 400-дән артык кеше гомер кичерә. 9 еллык мәктәп бар, анда татар теле укытыла. Китапханә эшли, кибетләре, фельдшер пунктлары бар. Авыл яши. Тик урман эчендә яшәүче халыкның борчулары да җитәрлек. Тулырак киләсе сюжетта. Түбән Сөп авылы атамасы бирегә Казан якларыннан килгән Кыңгылды һәм аның улы Сөп исеме белән бәйле. Аларның ерак туганнары бүген дә Салада яши. 7нче буын бабай булган безнең Сөп бабае. Аның әтисе Кыңгылды хәзрәт Шейка авылына миссионер булып килеп урнашкан ислам динен таратучы булган ул Кыңгылды хәзрәт. Шул Пугачевныкы бунтларында катнашып, шунда чуалышлар булып кетеп, ана әби патша Сейпуш булган инде Сөп бабайның исеме Сейпуш булган. Ават ниләрнеке, писарларныкы хаталары, хата ничектер язып ялгышлары белән Сөп бабайга әйләнгән дә куйган ул. Пугачевның бунтларында катнаша торгач фитнәсенә әби патша буларны сөргән, нидә торган җирләреннән артабасын монда килеп урнашканнар. Тарихи язмаларга мөрәҗәгать итсәк, авыл беренче мәртәбә 1652 елларда телгә алына. Ул вакытта биредә 4 кенә йорт булган. Патшага каршы төшкән өчен бу авылны битерәләр, кешеләрен сөргенлеккә ибәрәләр. Ошым авыл тагы да юкка чыга. Яңадан килеп чыга безнең бу авыл французлар сугышыннан соң. Французларга каршы сугышта татарлар бик шәп яхшылыклар эшләгән өчен, бик шәп яхшы сугышкан өчен бу авылга килеп урнашырга тагы да рөхсәт бирәләр. Шул заманнан чуклыйбыз инде без французлар белән сугышканнан соң безнең авыл турайып үсүбрәк киткән дип. Гражданнар сугышы чорында да биредә яшәүчеләргә авырга туры килгән. Авылдан ерак түгел Калкулык бар. Шул яктан без басып торган урынга туплар очкан диләр. Авыл халкының ул вакытта ук үз сүзе, фикере булган. Хәзер дә шулай. Бик шәп тырыш халык безнең авылда. Кургым урман, элек бик шәп урманны арчыганнар, мондый җирләр булмаган. Бездә бит читайте Пермская тайга, натуральная. Ана бу басулар, күпме булган басулар барысы да безнең бабайлар арчып әзерләгән җирләр генә. Хәзерге заманда ана шул җирләр тагы да урманга әйләнде. Аны эшкәртүче юк. Урман бөтен авылны басарга мөмкин. Бу бик зур проблема ди Сәетҗан Гаделҗанов. Авылда хәзер ат та калмаган. Моңарчы 3 салага бер хайван булса, быел ансын да юк иткәннәр. Биредә халык мал карый, бәрәңге, кәбестә үстерә, эшмәкәрләр күп. Кул эшләре осталары, иҗади милләттәшләребез шактый.
Әлеге әпипә төркеменә 15 ел. Онда авылның 14-тән алып 50 яшькә кадәрге кешеләре йөри. Күп төрле конкурсларда катнашалар. Моннан тыш Түбәнсеп мәдәният йортында Шәкшәк, Әпипусечки һәм яшь йөрәкләр төркемнәре эшли. Соңгысы тиздән 30 еллыгын билгеләп үтәчәк. Шулай да яшьләр шәһәргә ашкына икән. Иратлар да вахта белән калада эшли. Шуңа да мәчеткә нигездә хатын-кызлар йөри. Гает, Корбан бәйрәмнәрендә генә 30-дан артык кеше җыела. Түбәнсеп авылы мәчете бинасында күп еллар колхоз конторасы булган. 1992 елда Аллаһ йорты төзегәннәр. Колхозның общее собрание карары буенча бу бинаны мәчеткә тиберләр дә, аннары үзебезнең авыл осталарыбыз манарасын тотып мәчет итеп ачып җибәрдек. Мына 30 елы була алда елга 30 еллык юбилей ясарыбыз, Алла берсә. Эшләр күп. Мәчетне төзекләндерүдә Матыновлар гаиләсенең ярдәме зур була. Без дә әлеге осталарда кунакта булдык. Бу хакта киләсе тапшыруларыбызда сөйләрбез. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Пермь крае, Түбәнсеп авылы. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Башкортстанның Татарбай авылында Уйна гармун уйна фестивале узды. Гармун кешене яшәртә, уйнагыз, уйный белгән кешеләр. Гармунсыз дөнья сансыз. Свердлау өлкәсе Уфа шигыре авылы яшәеше. Уфа шигыре авылы халкын һәр иртә көтүчеләрнең һәм сыерларның көр тавышлары уята. Элеккедән калган матур гадәт көтү, җыюга эләктек без. Ижауда Галәветдиновларда кунакта. Илшатны кызыксындырырга кирәкме? Ул үзе теләп уйный. Җәй авыл халкы өчен кызу эш чора. Шуңа карамастан, авыл җирендә яшәүче милләттәшләребез күңелгә дәрт өстәүче бәйрәмнәрдә катнашырга да вакыт таба. Башкортстанның Мишкә районы Татарбай авылында Уйна гармун уйна дип исемләнгән фестиваль узды. Бәйгедә Мишкә төбәгенең татар авылларыннан гармунчылар, тальянчылар, фольклор коллектив ансамбльләре катнашты. Әлеге чара район күләмендә 2нче тапкыр оештырыла. Татарбай авылында яңгыраган дәртле көйләрне хәбәрчебез Миләүшә Латыпова тыңлады. Мишкә районының Татарбай авылында яңгыраган дәртле көйдән аяклар биргә тартыла, күңелләр дулкынлана. Биредә яңгыраган гармун көйләре ата-бабаларыбыз яшәгән чорга алып кайта. Бүген Мишкә егетләре янә кызлар күңелен айкыячак. Уйна гармун уйна фестивале Мишкә районында традицион бәйрәмгә әйләнеп бара. Биредә һәркем үзен сыный ала. Быел Татарбай авылы клубында Мишкә районының татар авылларыннан 26 конкурсант килде. Бәйрәмдә катнашучыларның күпчелеге гармун телләре белән балачактан таныш. Шулар арасында Мәгълүмә Әхмәтгалиева 7 яшендә аңа әтисе тальян алып бирә. Уйнарга өйрәндем бик тиз, бер көннең азагын, уйна кызым, тагы алып бирәм мин сиңәргә, гармун алып бирәм диде. Аннан гармошкада уйнадым ничә еллар. Аннан уже Стәрлетамакка укырга кергәч техникумга баян алып бирде. Гармунга кушылып җырлаучылар арасында Әлфит Заһитов, ул Янакыш авылыннан килгән. Койсы бер вакытта уйланасың да уй алып барана шул. Моңга моң тарта. Гармун кешене яшәртә, уйнагыз, уйный белгән кешеләр. Гармунсыз дөнья сансыз. Авыл клубына җыелган тамашачылар һәр чыгышны җылы кабул итте. Заман белән бергә атлаган нәни татарбайлылар исә гармун көйләрен интернет аша да тыңлавын белдерде. Мин TikTok'та гармун уйнаганнар видеоларны карыйм. Алар минәргә нык итеп ушыйлар. Уйна гармун уйна фестивален Татарбай авылы клубында эшләүче Илһам һәм Венера Әхмәтҗановлар оештырган. Бу идея минем иптәшем Илһам уйлаган эшендә 2019 елдан бирле алып киләбез. Особенно нитәргә теге басым ясарга тырышабыз үзебезнең татарның элеккегерәк җырларын җырларга.
Biz bik şatbız şuşunday matur beyram üzdürganga uyna garmon uyna. Гармоннар сүрелмәсен, сүнмәсен иде. Авылда һәр вакыт шулай матур булып, моң балкып торса иде. Фестивальдә җиңүче итеп Бабай авылыннан Әнвәр Әхәтов табылды. Һәр бәйгечегә истәлекле бүләкләр тапшырылды. Башкортстанның Мишкә районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Свердлов өлкәсенең Уфа шигыре авылы белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Искиткеч гүзәл табигате, хезмәт сөючән кешеләре белән таң калдыра ул. Бу якларда колхоз-совхозлар беткән, һәркем үз көнен үзе күрә. Ирләр балта эшенә оста булгач, күрше-тирә авылларда йортлар төзеп йөриләр, төньякта эшлиләр, авылда калганнар фермер хуҗалыклары тота, агач эшкәртү белән шөгыльләнә. Хатын-кызлар өчен урта мәктәптә, балалар бакчасында, китапханә, почтада, мәдәният йортында хезмәт урыннары бар. Үз хуҗалыкларында да эш җитәрлек. Күп итеп мал-туар асрыйлар, кыскасы гөрләтеп яшиләр. Хәзер үзегез дә инанырсыз. Уфа шигыре авылы халкын һәр иртә көтүчеләрнең һәм сыерларның көр тавышлары уята. Элеккедән калган матур гадәт көтү җыюга эләктек без. Сәгать иртәнге 7-нче ярты һәм сыерлар кичке 6-га кадәр көтүлектә булачак. Һәм тагын шунсы кызык, аларны хәзерге замана шартларына туры китереп эшләнелгән электрлы көтүче түгел, чын тере көтүчеләр көтә. Авылда 600-гә якын кеше гомер кичерә. Көтүгә 100 баштан артык сыер йөри. Мал тотып яләнгән кеше шуннан башка яши алмый ди Уфа шигырьләр. Исмәгыйлевләр инде 30 ел дәвамында сыер асрыйбыз ди. 5 баш малыбыз бар. 1 сыер, 2 кышлаган, 2 битекей. Сөтләрне, каймакларны кая куясыз? Сөтләрне, каймакларны сураганнарга бирәбез. Балай сатабыз. Ничә суммы? Ярты 1 литр сөт 50 сум. Каймак ярты литр 150 сум. Эремек тоже 50 сум килосы. Авыр түгелме шул хәтле мал тоту? Авыр тип түгел, әле 70 яшькә әле безгә. Яшь без әле. Нәйке балаларыбыз икесе дә авылда. Балаларым авылда тора. Көтүгә чират буенча чыгалар. Кагыйдә буларак бер көндә 3 гаилә көтәргә тиеш. Ә менә велосипедка атланган Фәрит Сабитовның сыерлары юк. Күршеләре өчен акчага көтә. Бер көне 650 сум. Айга 5-6 тапкыр көтүгә чыга икән. Велосипедына килгәндә ул аны Уфа елгасы буена килеп җиткәч йортына кертеп калдыра. Велосипедка атланып кына көтү булмый ди. Әле бит суны да кичеп чыгасы. Сыерлар судан курыкмыйлармы? Бик тирән икән. Юк, курыкмыйлар, белкәдән үртәләр, йөзеп сыгырга, пока өфе сойсак та табышак. Сыкманы этәреп сыгыра, суратып сыгыра хозяиннары инде. Ашы аза уранып китәләр, хасу яла, ха тирән түгел, менә үзегез күрәсез, сайгына авышым. Бик чиста, мул сулы Уфа елгасы. Хәтта бу суны эчәргә кулланалар. Екатеринбургка су урталар ди Фәрит Сабитов. Бик күп төрле балыклар, хәтта кыслага кадәр бар икән елгаларында. Әле менә монда без көймәләрдә күрәбез, булар кемнеке? Бу сезнең өчен yüзеп чыгарган әллә? Түгел, бу безгә түгел, булар хозяиннар үзләренеке, балыкчыларның кемеләре инде. Балыкчыларның әле каждыйның кемәсе булды, Покос Оректа булды, күпер булмады менә. Каждыйның Орекка йөрергә туры килде yüзеп. Һә ничек чыгасыз үзегез? Biz менә күпердән сыгабыз. Күпер менә навесной күпер аша. Күптән төзелдеме соң бу навесной күпер? Ну, где-то 20 ел бардыр, где-то примерно. Әле һаман да хезмәт итә, куркыныч түгелме? Куркыныч, курка, башылына кашет сайта. Вообще артык шәптән түгел инде. Яңаны ясарга исәп юкмы соң? Аны уйламыйлар накай, шулай. Кайсы бер ягылып төшкән случайларда булды инде. Ләкин авылга булган ярату хисен басманың төзек булмавы гына юкка чыгармый. Конечно, монда ямна авыл нисек яратмасын. Даже городскойлар килләр чиста бузыктан даже башларын авырта башлый, исәнгәрәй башлый. Бу авылда яшәгән кешеләрнең көч-куәтенә дә сокланмый мөмкин түгел. Бәлки табигать тәэсиредер. Әнә урам буенча җилкәсенә тырма салып килүче Назифа апа инде 84 яшендә. Кызлар кебек үзе. Назифа апа кая баруыгыз? Менә огородка киләм хәзер. Менә монда үлән саптым. Ана әйләндерәм. Картукның 5 аламасын утым унсутыйныкын. Сыерым бар, кышлыганым бар, бызавым бар, 4 кәзем бар, 11 шевешем бар, 3 ит карыйм.
Бер үзем пенсияга бесәнен сатып алам, комбикормысын сатып алам, пшеницасын сатып алам, һәм этен сатып алам. Нашай яшим үзем. Балалар бармы? Ишәү. Алар кайда? Свердловскида. Яштан эшләп өйрәнгәч, бер авырлыгын да күрмим ди Назифа апа. Әле һәр кич көтү чиратында барлый. Хәрәкәттә бәрәкәт шул. Халкыбызга гына хас хезмәт сөючәнлекне дә читкә куеп булмый. Әле бу хакта киләсе тапшыруларыбызда да тәфсилләп сөйләрбез. Гөлия Садыкова, Татарлар, Уфа шигъри авылы, Свердлов өлкәсе. Ул 3 яшеннән гармунда уйный. Әти-әнисе анда кичкенәдән гармун, баян моңына мәхәббәт тәрбияли. Ижау егете Илшат Галәветдиновка хәзер нибары 11 яшь. Ул музыка мәктәбендә укый һәм Татарстан баянчыларыннан онлайн дәресләр ала. Иң зур хыялы татар телен ныклап өйрәнеп, укуын Казан шәһәрендә дәвам итү. Гаиләсе ныклы терәге, улларының теләген тормышка ашыру өчен бар көчләрен куялар. Галәветдиновлар турында киләсе сюжетта. Удмуртияның Ижау шәһәрендә күптән түгел уйна гармон фестиваль конкурсы узды. Сәхнәдә өлкәннәр белән бергә балалар да чыгыш ясады. Араларында сәләтлеләр күп иде. Шуларның берсе Илшат Галәветдинов. Конкурста ул 3нче урынны яулады. Илшат кичкенәдән үк җыр моң белән кызыксына. Аеруча уйна гармон тапшыруын яратып карый торган булган. Ул вакытта 3 яшьлек сабыйны бабасы куәтләп ала һәм оныгына уенчык гармон бүләк итә. 5 яшеннән музыка түгәрәгендә шөгыльләнә башлый. Илшатны кызыксындырырга да кирәкмәй, ул үзе теләп уйный. Аның менә 2 гармоны бар аның. Әле менә бакчага барсак та икесен дә алып бара ул. Бүген Илшат музыка мәктәбенең 5нче сыйныфын тәмамлаган. Тырышлыгын, сәләтен укучылары да югары бәяли. Ул күп санлы конкурслар, фестивальләр лауреаты. Мне очень нравится играть татарские мелодии, потому что они красиво звучат. И я как бы сам по нации татарин. Сейчас я не умею говорить на татарском, но в будущем я обязательно научусь, потому что я хочу поехать в Казань, там учиться. Моның өчен бар тырышлыгын куя. 2 ел элек Казан шәһәре баянчыларыннан онлайн дәресләр ала башлый. Әти-әнисенең дә ярдәме зур. Галәветдиновларның теләге улларына милли тәрбия бирү, татар телендә камил сөйләшергә өйрәтү. Гаиләләрендә гореф-гадәтләр дә саклана, татар концертларына, бәйрәмнәренә дә даими йөриләр алар. Ижаудан Назир Нагманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Матур итеп, горур булып яшәргә язсын. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенгә тапшыруыбыз тәмам. Сау булыгыз.